Уку елы башланырга вакыт күп калмады. Берничә югары уку йорты студентлар җыя алмый. Кайбер белгечлекләрдә исә бер урынга 10 кешедән артык булган. Быел студентлар арасында кайсы юнәлешләр популяр? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, каршыгызда төймәләр бар. Килешмәсәгез кызыл төскә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Һәр елда инде борчый торган сорау, ул да булса кая укырга керергә, нинди белгечлекләр сайларга. Ләкин быел менә шулай ук массакүләм мәгълүмат чараларында, менә бу соңгы көннәрдә кайбер югары уку йортларында студентлар җыя алмаганнар дигән хәбәр чыкты. Менә аерым алганда Казан дәүләт мәдәният институтында менә бу китапханәче, музей һәм режиссерлык юнәлеш студентлар җыя алмаган дигән. Зинфира, әйтеп китегез әле, менә чыннан да шундый хәлме, аңлатма биреп китегез әле моңа. Юк, бу хәбәр дөрес түгел. Һәр хәлдә бу аңлашылмаучанлык, бу мәсьәләнең төбенә төшеп, җитенкерәп, аңлап җиткермәүдә дип уйлыйм. Сәбәбе нәрсәдә? Без гаризалар күп кабул иттек. Китапханә белгечлеге буенча да, музей һәм шулай ук режиссерлык буенча да гаризалар бик күп булды. Бу аңлашуның белән аңлатыла. Безнең быел кабул итү комиссиясендә яңа таләпләр. Бу нинди таләпләр? Бу абитуриентлар үзләренең кабул итүгә рөхсәт ризалык гаризаларын бер генә вузга тапшырырга тиешләр. Алар бюджет урыннан төшеп калмас өчен үзләренең бу гаризаларын берничә вузга тапшырганнар. Алар таләпләр буенча бер генә вузга тапшырырга тиеш. Менә шул сәбәпле бюджет урыннар буш калды. Гаризалар бик күп килде. 4-5 вузга тапшыралар гаризаларын һәм төрле вузларга таралалар. Шуңа шул сәбәпле бу урыннар буш калды. Ул институтның дәрәҗәсе түбән, укыту дәрәҗәсе түбән дигәнне аңлатмый. Безнең вуз гына түгел, Россиянең бик күп вузлары шушы хәлдә калдылар. Татарстан вузлары да, Россия вузлары шушы хәлдә калды. Мәсәлән, шундый зур югары вузларыбыз МГУ да шулай ук өстәмә кабул итү игълан иттек. Без закон буенча, әгәр дә бюджет урыннары буш кала икән, өстәмә кабул итү игълан итәргә тиешбез закон буенча, закон нигезендә. Һәм алар тутырылачак димәк. Әлбәттә тутырылачак. Без менә бүгенге көндә без инде тагын бик күп икенче дулкын бара, тагын күп гаризалар кабул итәбез. Шулай ук безнең зур театраль вузыбыз ГИТИСта бюджет урыннарга өстәмә документлар кабул итә. Сәбәпләре нидә икән монда? Шуннан да кайбер җирләрдә хәзердә бит ул система бар, күп кенә урыннарга бирергә буладыр документларны. БДИ баллары буенча да. Марат әфәнде, менә мондагы ситуация дип әйтик, һәм башка менә бу буталчыклар килеп чыкмасын өчен, бәлки ничектер үзгәртергә кирәктер бу кабул итү системасын. Сез ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, кабул итү системасын үзгәртергә кирәк. Чөнки бүгенге заманда күбесе кеше балаларын эшләми яшәвен тели, һәм шуңа күрә ничек тә булса, сыңгы сыйрын сатып булса да югары белем бирергә тели балаларына. Бу әлбәттә нормаль хәл түгел. Бу әле нефт булганда әлбәттә бөтен ил эшләми ашый ала, ләкин нефт бетә башласа, һәм инде ничек тә булса илне үстерергә кирәк булса, халык үзен карап яши башласа, бу вакытта бу кадәр югары белем әлбәттә кирәкми. Әлбәттә, югары белемле белгечләр кирәк, ләкин алар ул белгечлеккә туры килергә тиешләр. Аларның андый сәләтләре булырга тиеш, аларның шул дәрәҗәдә интеллекты булырга тиеш. Һәм шуңа күрә мин бүгенге көндә бер генә юл күрәм. Россия мәгариф министрлыгы югары уку йортларына керү өчен балларны күтәрергә тиеш. Ул 70 балдан да ким булырга тиеш түгел. 70 балдан да ким булса, димәк, ул югары белем ала алмый ул кеше. Аларга техникумнар бар, аларга бар училищеләр, алар үз сәләтләре буенча эшләргә тиешләр. Аны турында әле аерым сөйләшербез. 9 сыйныфтан тәмамлап, махсус белем алу учреждениялары буенча. Светлана, сез нинди фикердә торасыз? Кызылутка баскансыз, каршы киләсезме? Мин Кызылутка бастым, чөнки каршы киләм. Чөнки 10 елдан артык инде Каида укытам, һәм инде төрле студентлар белән очрашкан бар. Бик әз генә бал белән, еге белән кергән балалар бик әйбәт укып, шундый бик яхшы специалистлар булганнары бик күп. Һәм киресенчә югары бал белән керәләр дә, теге җиңел генә мәктәпкә аларга димәк җиңел булган инде уку ничектер төшеп калалар.
Шуңа күрә менә 70 күбрәк дип уйлыйм. БДИ күрсәткеч мул гомумән Айрат. Әллә иҗат белгечлекләренә, мәсәлән, шул ук без укырга кергәндә дә аңлатып киләләр иде, мәсәлән, журналистикада БДИның мәгънәсен бөтенләй аңлап бетереп булмый. Ничек инде менә балалар буенча биреп кенә кешенең иҗатка сәләтлеме, юкмы икән аңлап бетереп. Шул ук мәдәният институтында да күп кенә белгечлекләр буенча ничек БДИ нәтиҗәләре буенча аларның сәләтен күреп аларга һәм бүген менә БДИның әһәмияте андый белгечлекләр өчен зурмы? Мәдәният өлкәсендә әлбәттә анда ниндидер үзенчәлекләр бар. Һәм әйтергә кирәк, мәсәлән, мәдәният белгечлеге ул чынлап та алга таба ихтыяҗ моңа артыр дип уйлыйм, чөнки хәзер креатив индустриялар дигән төшенчә бар. Креатив индустрияларга күбрәк кеше, шул режиссерларны әйттеләр, алар бик тә кирәкле кеше чынлап дигәндә. Татарстанда, Казанда акрынлап бу креатив индустриялар барлыкка килә башлый. Дизайнерлар һәм башкалар. Алар бик тә яхшы акча эшли торган белгечләр. Әмма анда әлбәттә иҗади сәләтләр кирәк. Һәм аларны бәяләү бердәм дәүләт имтиханы бәяләй аламы, юкмы, бик зур сорау барлыкка килә. Һәм мин менә яшел төймәгә шул ук вакытта бастым Марат Вазыйхович әйткән сүзләрне. Чөнки чынлап дигәндә студентларның сыйфаты төшә бара. Мин укытучы буларак моны шулай сизәм күрәм. Һәм бу ике яклы процесс. Бер яктан йолдызлар да бар. Чынлап сәләтле, башкалардан нык аерыла торган, алга таба менә алар белән шәхси рәвештә эшләргә кирәк. Наставничество, бәлки, әлбәттә, ул системалары хәзер вузларда әкренләп бара. Шул ук вакытта төп состав сыйфаты кызганычка каршы югары түгел. Һәм әгәр дә бердәм дәүләт имтиханы бераз аларны сызса, миңа калса, монда бернинди югалту булмас. Сез күрсәткечләрне билгеләдегез, Марат әфәнде, ләкин шул ук иҗат кешеләренә нишләргә? Әгәр дә аларның иҗат кешеләренә нәрсәгә икән ул хәл ителгән инде. Киләсе елга югары куйрыкларына керү шартлары үзгәрәчәк. Аңа уже министрлык үзенең фикерен әйтте. Киләсе елга һәр югары курсына истәмә имтихан кертергә рөхсәт итәләр. Гуманитар белгечлекләр кагыладыр. Теләсә нинди. Бөтен белгечләр һәр әлбәттә бердәм имтиханның күрсәткечләре кала, ләкин югары курста истәп үзе дә имтихан алала. Ә инде иҗади кешеләргә килгәндә Жия алмый ди ул 70 балл. Юк, беләсез нәрсә? Әгәр сәләте бар икән аның. Дөнья бит бер институтка терәлмәгән. Ул институтның яшәве, илнең яшәве белән бәйле. Жия алмый икән, бетә ябаларда куялар. Бездә институт җитәрлек. Укытучылары үзләренә эш табалар. Шул гына. Ә инде бу сәләтле, талантлы кешеләргә килгәндә, талантлы кешеләрнең дә интеллекты югары булырга тиеш. Башка фәннәрдән дә димәк. Интеллекты, чөнки бердәм имтихан күрсәткечләре, алар интеллект күрсәткечләре. Абитуриентлар юнәлештә сайлый икән, Альбина ханым. Әллә нинди иҗади яза торган кешеләр бардыр, ләкин алар әллә нинди тилемиле әйберләр язсалар, аннан бернинди файда юк. Кайсы факультетлар популяр бүген? Нинди юнәлешләрне сайлыйлар? Хәзерге вакытта фундаменталь медицина и биология, халыкара мөнәсәбәтләр институты, идарә ихтисад һәм финанс институты, шулай ук психология и мәгариф укытучылар педагогический образование. Бетергәч үз белгечлектәре буенча эшлиме соң? Ничә процент эшли икән якынча әгәр дә алсак? Андай мәгълүмат юкмы сездә? Кемнәрнең менә целевой белән керә, алар барысы да мәктәпкә кайта инде, менә педобразование буенча. Ә калганнар күп өлеше бармый үз направлениесе буенча. Һәм кемдер инде мәгълүмат эзли башлый, моннан 5 елдан соң укып бетергәннән соң бөтенләй башка юнәлешләр популяр булыр дип, кемдер укый да аннары минем һөнәрем бөтенләй кирәк булмас һәм мөмкин 3-4 елдан дип. Инде менә хәзер ниндирәк юнәлешләр популяр икән яшьләр арасында һәм кайсылары искерә бара, бәлки кайбер белгечлекләрне бөтенләй алып атырга кирәктер уку программасында. Югары уку йортларында. Югары уку йорты бит инде бик төрле яклап киң кырлы белем бирә. Күп студентлар әйтү буенча моны кыскартсалар бик яхшы булыр иде. Менә миңа гел шушы тәнкыйть сүзе белән мөрәҗәгать иттеләр. Ник без 4 ел укыйбыз. Бу әйберләрнең күбесен алып атып була, кыскартып була. Бер яктан караганда бу шулай, бер тарафтан, икенче яктан тиз генә баш мие эшләп бетерми. Һәм менә шу узун дип әйтгәндә узун 4 еллык дәврдә барыбер студент җитлегә һәм менә шу җитлегү чоры ул кирәк. Әгәр дә инде чыннан да менә шундый төгәл белемнәр белән эшли икән кеше, төгәл катлаулы многофункциональ шундый сфераларда эшләргә җыена икән, аны тиз генә эшләп алып булмый. Ләкин бик каты комачаулый
студентларга менә бу безнең мәгълүмати кыр, ул Instagram дисеңме, ул интернет, аларга тиз арада бирелә торган һөнәрләр пропагандалана. Нинди һөнәрләр мәсәлән? Мәсәлән, стилист, IT-сфера. То есть бөтен яклап аларга керә реклама. Ярты ел эчендә, 3 ай эчендә сез стилист булып чыга аласыз. Һәм анда 50-дән 100 меңгә хәтле акчаны җиңел эшли аласыз дигән сүз. Шул ук менә мин укытам көнчыгыш телләрне өйрәнү һәм халыкара мөнәсәбәтләр институтында. Бик катлаулы белем бит инде. Анда тарихта өйрәтәләр, анда политикада, сәясәттә, экономикада, телдә. Әле аннары эшли аласыңмы, юкмы, андый сорау да бар. Һәм студент аңламый. Менә бу бөтен белемнәрне тир түгә-түгә укып, алып, үзләштереп, син кая эшләячәксең? Һәм ул министрлыкларда ул өлкәннәр өчен генә бик престижлы санала, яшьләр өчен түгел. Син алачаксың 20 меңгә хәтле зарплата түләү хакы. Менә шуңа күрә туа шундый диссонанс яшьләрнең башында, дисбаланс, алар белмиләр. Менә алар шуннан да һәр кеше табигатьтән җиңел, тиз, матур яшәргә тели. Эшләмичә генә әле шул ук вакытта Марат әфәнде. Ул шуннан да шулай, ул барыбызда да бар, ул табигый хис. Югары курслар үзләре яраклашамы? Светлана ханым, менә сез ничек уйлыйсыз? Шул ук заманча ниндер IT белгечлекләр килеп керә бит инде. Элеккегеләрен алып ату һәм менә яңа белгечлекләрне ачу процессы ничек? Ул бит инде шулай ук бер генә көн эше түгел, монда узак килергә кирәктер. Менә шул эш алып барыламы сезнең югары курсында? Алып барыла. Безнең инде әлбәттә программистларга бөтенесе күзләрен тондырып керәләр инде, кем әйтмешли. Ничек дип әйтим, сез кем буласыз килә дип сорыйбыз. Программист. Мен әйтәм, нәрсә программировать итәсең? Да, белмим, бер нәрсә. Менә шундый аңламыйлар. Менә безнең бит инде инженерный ниләр бар. Инженерга укытабыз, һәм инде программистка укытабыз. Инженер-программистның бит инде эш табуы җиңелрәк дип аңлатабыз. Алар бер төрле беләсезме, ничек дип әйтим, менә бу ел гөлнек күренде, менә ишетмиләр. Аңламыйлар, бер төрле, ничек дип әйтим, менә шундый бер катлы аларның уйлары и шундый зур 50-60, 250-260 балалары белән керә алмаучылар булды бу ел, беләсезме? Инженерга кергән булсалар, анда инде белемнәре дә гел икенче. Нары программистка инде шайда өйрәтәләр, анысы дөрес. Һәм инде һәр кеше ниндер модага ияреп тә барадыр. Мода, мин әйтәм, менә ут сүнсә, балалар, мин әйтәм, шундый күп эшсез программистлар барлыкка киләчәк бөтен җирдә инде дә, дөньяда. Мен әйтәм, инженерлар кирәк булачак. Элек юристлар булган кебек инде, менә бюджет урыннары артамы, юкмы, бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңавастыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру, югары уку йортына керү турында сөйләшәбез, фикер алышабыз. Һәм инде популяр профессиялар турында берникадәр дәрәҗәдә сөйләшә башлаган идек. Бюджет урыннары турында сөйләшәсе килә. Кешеләргә бүген түләмичә уку, Марат әфәнде сүзләрен тагын китерик, инде сыер сатмыйча гына укырга керү дигән күренешләр бүген күпме? Менә сездә ничегрәк икән, Зинфир? Бездә быел былтырга караганда бюджет урыннар күп бирелде. Дәүләт җитәкчеләребез тарафыннан былтыр 300-дән артык булса, быел 413 бюджет урын бирелде безнең институтыбызга. Әлбәттә, бу абитуриентлар өчен бик уңай күрсәткеч дип уйлыйм. Чөнки аларның бюджет урынга керү бермә-бер артты дип әйтәсем килә. Безнең бик популяр булган кино, актерлык осталыгы, җыр, вокал, шулай ук бию, хәтта безнең бу юнәлешләргә түләүле урыннарда да бик зур конкурс булды. Нинди бал, югары бал җыярга кирәкме сезнең югары курсында, Альбин ханым, БДИ буенча ниндирәк күрсәткечләр бар? Аңлашыламы да, түбән бал буенча шикләр төрледер инде, менә югары бал буенча нинди? Югары баллар программистларда безнең шулук программистлар, аларда быел менә нәтиҗәләр буенча караганда 91,97 бал тәшкил итте. Аннан соң юридик факультет бара инде бездә, шулай ук халыкара мөнәсәбәтләр и институт, безнең дизайн институты бара инде. Аларда баллар самы югары. Тагын БДИ темасына әйләнеп кайтабыз, Манат әфәнде, сезнең яраткан темадыр инде ул. Шуннан да менә бу күрсәткечләр сез әйттегез түбән бал дип, югары күрсәткечләрне куярга кирәкме? Менә күреп торабыз, программист булырга инде барысы да хыяллана дибез. Бөтенсе шунда документларны китереп тапшыра, алар кирәк буламы, юкмы әле шул 5 елдан соң анысы зур сорау астында, алай күпләп шул программистлар чыгару безгә кирәкме, юкмы, инде анысы башка мәсьәлә. Сезнеңчә, ниндидер шулай ук шикләр анда куядыр, мәсәлән, бер генә югары
куртына документ тапшыру деген күренеш булырга тиешме? Менә ничегрәк, кая таба барырга кирәк бу юнәлештә? Юк, бер генә югары йортына документлар бирү, ул кишинең хукукларыбыз ул булырга тиеш түгел, кишинең сайлау иреген бизарга ярамый. Инде программистлар дип әйтү ул дөрес түгел, чөнки алар программистлар түгел, алар информатика белгечләре. Чөнки программа төзи белә бөтен кеше бүген эшләгәндә программа төзергә туры килә. Һәр кешегә һәм төзелгән программалар белән эшләргә. Ләкин монда анда кирүчеләрнең ялгышлыгы шунда, алар киләчәктә әллә нинди планнар кырып кирмиләр. Алар компьютерда уйнарга өйрәнгәннәр, ул аларга кызык, ул компьютерны беләм дип уйлый. Ләкин алар шунда ялгышалар. Бу информатика белгечләре, алар югары математика. Алар бик авыр укыячаклар, укый башлагач. Аларның бөтен өметләре зиләчәк, ул бөтенләй башка әйбер икән. Чынлыкта анда зур математиканы белергә кирәк, зур көч куярга кирәк. Һәм алар арасыннан чыннан да яңа дөньяны үзгәртә торган программа ясаучылар бәлки Казан университетыннан чыкмас та. Алар бик сирәк, һәм аларны уже зур фирмалар, ул программа төзүче фирмалар олимпиадаларда ук җыеп алалар. Алар Россиядә дә үткәрәләр олимпиада, һәм аларның җыючыларын башта ук җыеп алалар. Ләкин һәр оешмада бар компьютерларны карап, булган программаларны килеп эшләтүче. Алар шундый обслуживающий персонал диләр инде, обслуживающий персонал булып эшләячәкләр. Аларның түләүләре дә нормальныйна, чөнки базарда бүгенге бәяләр зур. Алар где-то 100-120 меңгә эшләячәкләр. Ләкин ул булган программаларны эшләтеп тору, андагы бухгалтерларны, андагы белгечләрне, аларның булган мәнфәгатьләрен төзәтеп, шуңа күрә программистлар хәзерләү кирәк, баллары югары булса бик яхшы, ләкин аларның контрольный цифры приемы диләр, аны арттырырга ярамый. Анда дәүләт тарафыннан чикләп булырга тиеш. Безгә шул кайры программист җиткән. 100 балл белән алсыннар, ул бик яхшы, сыйфатлы була программистлар. Һәм югары уку йорты белем дәрәҗәсен тикшерү дигәндә, шулай ук менә ачыклык кертик әле. Шул ук бакалаврлар бүген нәрсәгә өметләнә ала, магистратураны тәмамлаганнар, айрат нидер аерма бармы монда? Һәм эшкә кабул итүчеләр дә моңа игътибар итәме? Ничек уйлыйсың? Миңа калса инде бакалавр һәм магистр арасында эшкә кабул итүчеләр өчен гади оешмалар өчен әллә ни зур аерма юк, әмма бакалаврны бетергәч студентның яңа белгечлекне алу мөмкинлеге бар. Ул мәсәлән тарихны бетерде, анарсын башка бакалаврны бетерде, башка юнәлешкә шул мәдәният өлкәсенә дә бара ала. Һәм анда хәзер юллар дип әйтимме, еш сайлыйлар бакалавр монда, магистрлык хәтта башка шәһәрдә яки башка илдә дә бетерәләр. Бу беренче нәрсә. Икенче әйтергә теләгән нәрсәм, программистлар дигәндә хәзерге вакытта бик яхшы бәяләнәләр, берничә өлкәдә булган, белгечлеге берничә өлкәдә булганнар. Ягъни ул программист һәм мәсәлән ул медицина белгече дә. Ул вакытта ул медицина өлкәсендә программалар төзергә ике белем алу кирәк дигән сүзме параллель? Ике белем дигәндә. Шуңа күрә бакалавр һәм магистрда ул төрле өлкәдә алган бакалавр һәм магистрны хәзер яхшы бәяләр. Мин моны HR ягыннан әйтә алам, чөнки шундый кросс культурны, кросс белгечлек дигәндә бу хезмәт рыногы тарафыннан бик яхшы бәяләнә. Светлана ханым, килешми бугай, Светлана ханым сүз бирик әле. Нәрсә белән килешми? Килешеп бетермим. Мәдәният өлкәсендә ул мөмкиндер. Җиңелдер дә бәлки. Мәсәлән, безнең техник өлкәсендә ул бик нык кыен. Менә безнең магистратурага керү имтиханнарының программалары бит инде сайтка куелган. Керүчеләр теләп, ниләрне дигән институтлар бетереп килмиләр. Һәм анда бит инде менә 4 ел өйрәнгән бакалавриатта сорауларны алар белергә тиеш. Ул бит база. Алар мин монда фәләнне бетердем дә, менә хәзер эколог буласым килә диләр. Ачып карыйлар, аннары бер-ике сорау бирәсең, анда бит яңадан өйрәтеп булмый. Ул бит инде аның базасы булырга тиеш. Шуңа күрә бу бик кыен сорау. Марат әфәнде, сез дә фикердә килешмисез? Безнең инде Европа илләрен алсак, мәсәлән, медицина һәм юриспруденция өлкәсендә сезнең анда уку өчен башта техник бакалавриат булырга тиеш. Әгәр дә сез
техник өлкәдән бакалавриатыгыз булмаса, сез врач та, юрист та була алмыйсыз. Әгәр дә син башта медицина бетердең, һәм аннан соң юридик өлкәдә укыдың, ул вакытта син юрист буларак бик яхшы бәяләнәсең, һәм син ким булмаган даирәдә белгеч булып торасың. Һәм сине хезмәт базары бик яхшы бәяли. Бетерү бер хәл, әле монда бит аннары эшләргә дә кирәк. Кемдер диплом алып та әле эшли аламы, юкмы дигән сорау торган мөмкин. Җөмләшнә дә дипломның кыйммәте бүген нинди икән? Эшкә алганда гомумән күп кенә җирләрдә дипломның кирәге бармы? Әллә ул инде ниндидер шартлы рәвештә генә кемдер өчен бөтенләй кирәкмәскә мөмкин? Күбесе чиракта әти кирәк. Эшкә урынга карап әлбәттә. Бар Һөнәрләр, бар урыннар, ведомстволар, кая син дипломсыз берни эшли алмыйсың. Һәм шул ук вакытта дипломың булып кына, әгәр дә син чыннан да көчле һөнәр иясе түгел икәнсең, син беркемгә дә кирәкмисең бүгенге көндә. Ул заман миңа калса инде узды. Дипломың булса, син кеше дигән сүз. Кеше дигән фикер инде артта калды. Көчле белгеч булу кирәк. Һәр өлкәдә дә профильный белгеч профессионал булырга тиеш, үз эшенең остасы булырга тиеш. Шул ук менә китапханәчедә китап биреп тору гына дип уйлыйлар. Юк, аның үзенең нечкәлекләре бар. Менә без коллегаларыбыз белән дә ул турыда күп сөйләшкәнебез бар һәм шулай ук китапханә директорлары, җитәкчеләр белән дә без бик күп очрашабыз әйеме. Ул турыда бик күп әйтәләр. Спрос зур, актуальны, бигрәк тә цифровой технологиялар заманында шулай бит. Шуңа күрә һәрбер өлкәдә үзенең профессионал белгече булырга тиеш. Менә сез әйтәсез, бәлки мәдәният өлкәсендә магистрлык бәлки янда барадыр дип. Төп профильный белем бездә дә төп профильный белем булырга тиеш. Магистрлыкка барганда да менә безгә магистратурага киләләр юридик белем белән, техник белем белән киләләр. Әмма дә ләкин укый башлагач бик читен, җитми, база җитми. 4 ел, 5 ел укыган режиссерлык эше шулай ук җиңел түгел. Менә без театральное искусство дигән направление буенча җыган идек. Режиссерлыкка 2 генә кешебез бетереп чыкты, берничә кешебез китеп барды, чөнки авыр юридик техник белем белән алып бара алмыйлар. Бар ул, ну штучный талант. Сәләтле булырга мөмкин, анда бернинди дә инде хәтта дипломнардан да акыллырак булырга мөмкин. Албәттә, кеше белем алырга тиеш хәзерге вакытта. Берничә диплом, берничә анда курслар, һәр вакыт үз белемен күтәрергә тиеш. Һәм еш чиракта шул ук мәдәният өлкәсендә базалы белеме булмаган сәләтле актерлар да, режиссерлар да, китапханәчеләр дә барлыкка килә. Әлбәттә, ул үзенчәлекле юл. Әмма ул үзенең сәләтен күрсәтә башлый икән, икенче белемне алса, мәдәният өлкәсендә, монда башка өлкәдәме, әлбәттә яхшырак була. Тем более хәзер мәдәният өлкәсендә икенче белемне бушлай алып була. Бу бердән бер өлкә, кайда син икенче белемне бушлай ала аласың. Анысы бик мөһим. Һәм тагын бер мәсьәләне без инде күтәрә башлаган идек. Марат әфәнде, сез әйттегез, әгәр дә югары уку йортына керергә ул сәләтле түгел икән, менә 9нчы сыйныфтан соң махсус урта белем бирү учреждениеләр, училищелар бар бит безнең. Менә алардан шулай ук лаеклы һәм дәрәҗәле эшчеләр чыга алырлык бүген белем бирәләр дип әйтеп буламы ул учреждениеларда? Була. Һәм нишләргә тиеш? Алар әгәр дә үзенең сәләтенә карап барырга тиеш. Техникумнар, колледжлар бик квалификацияле белгечләр хәзерлиләр. Һәм аннан соң аларның югары белем алырга мөмкинлекләре бар. Аңа бөтен шартлар тудырылган. Бүгенге көндә бу иң уңай юл кешеләр өчен, чөнки аның профессиональ кулында эш була, ул аны ашатып тора торган була. Инде кирәк булса, ул анда БДИ да бирәсе юк. БДИ да бирәсе юк. Шуңа күрә, ләкин анда конкурс. Анда да конкурс зур бүгенге көндә, аттестат конкурслары бар. Әмма тулаем алганда, Светлана ханым, менә белем бирү белән һәм анары белем алып, диплом белән эшләү арасында менә монда ниндидер каршылыклар тумыймы? Гомумән, ниндидер белгечлек буенча укып бетереп, аның буенча эшләүчеләр бүген мәсәлән шул 10 ел элек, 15 ел, 20 ел белән чагыштырганда үзгәрә барамы бу тенденция? Кеше инде әтиенләре кушканга гына түгел, мәсәлән шул ук популяр профессияләрне алу артыннан гына кумыйчы, бүген чыннан да үзләре эшләрлек алдан ук һөнәр сайлыйлар дип әйтеп буламы? Монда әйтү кыен инде, заманаларда үзгәреп тора, бер төрле аерым бер тенденция бар дип әйтә алмыйм. Чөнки мәсәлән, бу специальностьны бетереп инде, белгеч булып чыгып, кешенең үзенең интереслары да башка үзгәрергә мөмкин. Аннары 10 елдан соң кире кайтырга мөмкин. Менә мин үзем 15 елдан соң гына химия укытырга туры килде. Ничектер бер төрле башка җирләрдә дә эшләп алдым. Даже бик кызык ие.
Нәтиже ясап әйтсәк, Айрат, югары, сезнең дә инженер әйтер фикерегез бар. Өстәрсәгез? Миңа калса бик зур бер проблема бар, ул профориентация юк гомумән. Һәм бала яисә мөхитнең, яисә әти-әниләрнең, гаиләнең ниндидер бер фикере белән белем сайлый, югары уку йортын сайлый һәм бөтен проблема шуннан башлана. Монда каршы килүчеләр күп, кызганыч безнең вакытта гәлләнә. Айрат, нәтиҗә ясап әйтсәк, югары уку йортында белем алуның әһәмиятен бүген билгеләүдә нәрсә таян нуктасы булып тора? Менә профориентация аның көчен күтәрергә кирәк, дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Профориентация алып барыла әлбәттә, әмма күбрәк бу өлкә үссә бик яхшы да булыр иде һәм балалар да дөрес юлны сайлар иде. Яңа уку елы быел гадәттәгечә башланып китергә тиеш, абитуриентлар да киләчәктә, студентлар да үз һөнәрләренә җитди карасыннар иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.